Укытучы булып эшләү өчен сәләт тә, сабырлык та, акыл да, зирәклек тә, балаларны шын күңелдән ярату һәм тагын башка бик күп сыйфатлар кирәк. Салавыз Мухан төп гомуми белем бирү мәктәбендә узган очрашуда аралашу, фикерләшү нәкъ менә шушылар хакында барды. Элеккеге буын чор җитәкчеләре белән бүгенге буын чор җитәкчеләрен очраштырып, эш алымнары белән уртаклашасы килде. Менә алар ничек эшләде микән? Элеккеге чорда үзенең авырлыклары булган бит инде эшләүнең. Хәзер менә укытучылар кытлыгын кичерәбез. Ул да бик зур проблема булып тора. Чарага кунак булып килгән мәгариф ветераннарының һәрберсе очрашудан канәгать калуларын җиткерделәр. Алар элеккеге коллегалары белән очрашып, истәлекләрен яңарттылар, хатирәләрен барладылар. Бүтән яшьлек мәктәп мусагасында үткәч, мин инде хезмәт юлын 10нчы классны бетергәннән соң башлаган идем. Шуңа күрә мәктәп минем өчен бик якын. Бүтән күңелдәге булган ниләрне, истәлекләрне уятты. Бүтән коллегалар белән күрештек. Мәктәп, яңа мәктәп дигән сыман, 20-тан соңгы мәктәп белән таныштык инде, күрештек. Бик матур итеп мәктәп каримет ясаганнар. Очрашуны мәгариф идарәсенең милли мәгариф буенча методисты Нурания Шаймарданова әзерләгән һәм алып барды. Очрашуның иң үзенчәлеге шунда иде. Нурания Әсхәм кызы һәр катнашучы өлкән буын булсынмы, бүгенге чор директоры булсынмы, һәрберсе хакында матур фикерләр җиткереп, аерым осталыгын һәм сәләтен билгеләп үтте. Шуннан да безнең устазларыбызның әйтер сүзләре бар. Менә бүгенге директорларга һәм инде яшьләргә дип әйтик, менә шушы максаттан без бүгенге очрашуыбызны уйладык һәм инде бүген исән булган барлык мәктәп директорларын да чакырырга тырыштык. Чараны әзерләү һәм үткәрүдә Салавыз Мухан төп гомуми белем бирү мәктәбе коллективы зур көч куйган. Шулай ук бүгенге директорлар составы да зур ярдәм күрсәткән. Бүгенге очрашу кирәк чара иде. Чөнки элеккеге буын җитәкчеләре белән генә сөйләшеп, без үзебезгә тагы да яңа алымнар, белемнәр ала алабыз һәм киләчәктә уңышлы эшли алачакбыз. Шулай ук инде безнең менә ремонтланган матур якты бинабызны да халыкка күрсәттек. Мәгариф ветераннары һәм бүгенге хезмәткәрләр коллективы очрашуы һәркем күңелендә лаеклы урынын тапты. Озак вакытларга җитәрлек истәлекләр калдырды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.